Аяз Исхакыйдан соң узган бер гасыр арасында ни дәрәҗәдә үзгәрешләр кичерелгән? Спектакль әнә шул хакта уйланырга чакыра. Премьера Аяз Исхакыйның «Сөннәтче бабай». Ул әле өйләнмәгән иде. Остазбикә, кәләпүшче кыз, 200 елдан соң инкыйраз әсәрләренә нигезләнеп куелган спектакль үзенә күрә бер новеллалар дистәсе булып тора. Сөннәтче бабай милләте өчен җанын бирергә әзер торган, күңелендәге мәхәббәтен һәр кемгә тигез бүлә белгән герой ди спектакльнең режиссеры Ринат Әюпов. Яшь кеше Аяз Исхакый белән сәгатьтә 20 минутлык спектакльдә Исхакыйның бөтен әйтик кичерешләрен, нинди актуаль темасын тартып таныячак. Спектакльдә бөтен труппа катнаша. Әле алай гына түгел, бабай булса, балалар да булырга тиеш бит инде сөннәткә утыртучы балалар безнең 15 әйтик менә шул 3 яшьтән 7 яшькә кадәр балалар да әлеге спектакльдә катнашалар. Һәм тагын бер үзенчәлеге ягы әлеге спектакльдә Үзебезнең артистлар гына җитмәде. Без Камал театрыннан Әзгәр ага Шакировны чакырып, шушы Корбанколый Сөннәтче бабай ролен бирергә мәҗбүр булдык. Яхшы мәгънәдә. 5 әсәрне бергә бәйләп, аны тулы бер спектакль итеп тамашачыга җиткерү иң зур мәсьәлә иде ди Сөннәтче бабай, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әзгәр Шакиров. Төрле әсәрләрне берләштереп, шушы карт аркылы уздыруы аның менә иң авыруы. Иң авыр урыны шушы. Шушы, әгәр дә шушы әйберне эшләй алсаң, ул вакыт тамашачыны җәлеп итәргә мөмкин. Әлбәттә, Аяз Исхакый инде миңа таныш әйбер, театрда инде уйнаганнарын беләсез. Ләкин алай гына түгел, мин аның чөнки әсәрләрендә радиога күп яздым. Бөтен әсәрләрен яздым диярлек. Шуңа күрә ул минем күңелемә, җаныма ничектер нык сеңеп калган. Спектакльдә хәзерге көндә дә актуаль булган темалар күтәрелә. Катнаш гаиләләр мәсьәләсе, җәмгыятьтә хатын-кызларның тоткан урыны. Әсәр буенча мине хатын буларак кабул итми Сөннәтче бабай, әмма Алпат шәхес Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әзгәр Шакиров белән бергә уйнау, аның һәрбер тәҗрибәле киңәшләре аша рольне байыту, тулыландыру, ролемә кабаттан мәхәббәт уятты ди Корбанколый картның икенче хатынын уйнаучы Рәмзия Закирҗанова. Bir бабай менә барысында менә бөтенесендә менә шушы персонажларны туплап алу, аның янында менә бөтенесе бөтен тормыш аның янында бетерелү, аның күзлегеннән дип әйтү миндә шулай булып чыга бит инде. Үзенчәлекле безнең менә спектакльдә хәтта менә аның китүе бабайның ул китми дә. Ул халыкта калган сыман. Халык аны хәтерли, аны онытмый. Без татар балалары мәктәптән үк Аяз Исхакый белән таныш. Алайда балалар аны үзенчә күрә, олыгайгач, тәҗрибә туплангач, без аны икенче яктан ачабыз Аяз Исхакыйны. Ул шырга күмелер өчен күп кенә китапларны укырга туры килде. Шулай Аяз Исхакыйның әсәрләрен яңадан искә төшерергә туры килде. Спектакльнең үзенчәлеге берничә әсәрне берләштерү генә түгел, режиссерның махсус алымнары аша тамашачы белән актерлар арасын якынайтуда. Спектакль тулысынча Аяз Исхакый чорына алып кайтуда, тарихка чумдыруда, музыка бизәлеше дә зур рольне уйный. Хәер, бу спектакль үзе дә яшь композиторның тормышында зур урын алып тора икән. Мин монда берничә юнәлешләрне алырга булдым. Шуңа күрә кайдадыр мин этнографик чыганакларга нигезләндем. Мәсәлән, бәйт мөнәҗәтләр аларның нигезләрендә инде беренче эшләрендә булды. Һәм инде үзем авторлык музыкаларымда булды. Мәсәлән, Сөннәт туе җыры. Әлбәттә, бу бездә җырлар калмаган. Ләкин мин шул заманага килештерергә тырышып, шарык мәдәнияте, төрки мәдәнияткә якын булу компонентлары белән ясарга тырыштым. Тамашачы күңеленә хуш килүдә шикләр туарлык урын юк иде әлбәттә. Премьера бик әйбәт үтте. Артистлар барысы да бик молодцы, музыка куелышлары бөтенләй бик матур узды. Беренче тапкыр гына килмим, һәм тагын киләм әле туганнарымны барысына да киләм. Гомер буена саклаган гореф-гадәтләрне, кыйммәтләрне киләчәк буынга тапшыруга омтылу, бу дөньяда үзеңнән соң лаеклы дәвамчы калдыру, иң зур бәхет икәненә әлеге спектакль аша ихластан кабат инанасың. Алия Галиуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.